Октаныш районында тантаналы рәвештә яңа әлем иске әлем юлы ачылды. Ул имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм программасы нигезендә төзелгән. Тулырак алдагы язмада. Октаныш муниципаль районының почет грамотасы белән бүләкләнәләр. Хадиев Минне Рәшит Фәрит улы, баш инженер. 2 ел дәвамында алып барылган төзелеш эшләре тәмамланып, асфальт юл эксплуатациягә тапшырылды. Юл төзүдә хезмәт куйган эшчеләр Октаныш районы җитәкчесе Әнгил Фәттаховның мактау кәгазьләре һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Искәлем ул әйткәнемчә зур продукция бирә торган җирлек, шулай булгач аны ит җитештерү, сөт анда бүгенге көндә бар, икмәк басулар, шулай булгач алар тагы да зуррак дәрәҗәдә җитештерелер һәм алар киләчәктә акчага айландырып, шушы җирлектә яшәгән халыкның яшәешен яхшыртыр дигән зур өметтә каласыбыз килә. Бик зур рәхмәт менә төзүчеләргә, матур итеп, сыйфатлы итеп, даже шуның безнең кичкенә авылларны да шушындый юллар белән тоташтырганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә әйтәсем килә. Яңа әлем иске әлем юлы 6 чакрымнан артык озынлыкта. Республика программасы нигезендә эшләрне Татавтодор җәмгыяте башкарды. Чыгымнар 160 миллион сумны тәшкил итә. Шушы оешмага бик зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Инде безнең балаларыбыз үзебез исән-сау булып, шушы юллардан сау сәламәт булып, хәвеф-хәтәрсез генә йөрергә язсын. Һәм инде ышандырып каласы килә, шуннан да бу юлны сакларга тырышырбыз. Безнең бик көтеп алган юллыбыз. Республикабыз җитәкчелегенә, үзебезнең район башлыгы Фаттахов Энгел Навап улына, Татавтодор оешмасына, аның барлык эшчеләренә, җитәкчеләренә, эшчеләренә һәм үзебезнең җирлек башлыгы Дилбәр Миркасимовнага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Барыгызга да сәламәтлек, эшегездә киләчәктә зур уңышлар телим. Юл ачу тантанасы бәйрәм төсмерен алды. Октаныш мәдәният йорты хезмәткәрләренең музыкаль сәләме, җыр-моңнары, авыл халкының хис кичерешләре, балаларның яңа юлдан велосипедларда узышуы, район төзелүгә 90, Октаныш үзәгенә 310 ел тулу уңаеннан тарихи вакыйгалар чылбырын дәвам итте. Гадел Әхмәтҗанов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары.